Исәнмесез, апалар, хәерле көннәр. Интертат журналистлары була идек. Бер-ике генә сүз нәрсәләр алдыгыз бүген? Әйдәгез әле. Көтеп торыгыз әле, зинһар. Әйдәгез. Булмады. Халык. Патша. Халык торыгыз әле, нәрсә алганыгызны сөйләрсез. Бер минут тоже бик матур татарча. Ә, ярар. Йөгерә чаба кыз спортсменка. Татарстанда язгы ярминкәләр сезоны башланып китте, дуслар. Һәм Казанның 12 мәйданчыгында авыл хуҗалыгы ярминкәләре шаулап-гөрләп узып бара. Бу уңайдан Интертат авиатөзелеш районында урнашкан ярминкәдә булып, үзенең сораштыруын үткәрергә булды. Әйдәгез әле, иптәшләр, ярминкә турында күбрәк бергәләп белик. Бик әйбәт, эшли бу ярмарка, бөтен нәрсә бар. Сатучылар да бик әйбәт. Аллага шөкер. Мондый ярмаркалар күбрәк булсын. Бәяләр канәгатьләндерәме сезне? Ярый, ярый, ярый. Инде кайсы кайсы бер менә менә бу кешедә без алучы кешедә аның бәяләре һаман шулай әле артмый бәяләре. Ярминкәдә иң зур чиратлар ул йомыркага булгандыр, э, мөгаен да. Һәм дә инде Сорыйсы килә менә э, чиратта торучылардан да, сатучы ападан да. Бүген ничек менә э, йомыркалар бәяләре һәм дә инде ихтыяҗ бармы? Йомыркаларның бәяләре шул килеш, э, көз, көз көне саткан килеш. Монда. Башка җирдә белмим, карамадык. Бәяләр бик зурдан, конечно, бик биек. Берәүнең дә үзенең әзерләгән әйберен арзанга гына бирәсе килми. Боларны үзегез бәйлисезме яки ничек? Бар әйберне дә үзем бәйлим. Һә, яз көне бик әллә нәрсә алучы юк. Шулай да килергә булгансыз. Килергә булдым әле шулай да. Сагынганнар безне, сагынганнар. Бүгенгесе көнгә 200 сум килосы менә Штутгартен Бессоновский. Менә яшелчәгә үстергән суган 150 сум. Бунсы инде семейный. Сезнең продукциягез дә инде бетеп килә. Ничек шулай э, тиз сатып бетерүгә ирешәсез? Продукциябез әйбәт, шуңа күрә. Речь ишеткәнен теге чамалый да башлады бугай инде монда. Карачкалар алабыз. Башка кешедән алып Алып бетегез дә хәзер, алып бетәсез менә. Уф, монда шашлык исе, хәзер шашлык алмыйча китеп булмый моннан. Су алдык, май алдык, майның бәясе төшкән, әзрәк ким әйткәннәр иде. Сөенечтер. Сөенеч. Әлбәттә. Күңел булды. 100 сум булса да акча. Гаилә белән килдегез Әйе, бабай белән. Әйдәгез әле менә. Бабай кара. Абзыйны да барып куйыйк камера. Бакчага барабыз. Менә шулай итеп ягымлы сүзләр белән дә э, сатып алучыларны э, каршы алып торгач, ничек инде менә э, шулай ит әзәеп тә бетмәсен дип әйтәсе килә. Кайсы яклардан килдегез, апа? Биектау районыннан. Бәяләр ничегрәк? Бәяләр э, авылда да күтәрелде хәзер. Әмма хәзер менә 500, 550-дән дә сатабыз инде. Төрле төрле бәяләр бар. Мәкетләр әзрәк дорожрак була инде. Ә болай 500, 550, итләр, грудинкалар, кабыргалар 500, 550-дән йөри. Интертат. Интертат, э, ный. Телеграмнан, э, ВКонтактедан таба аласыз. Язылыгыз. Реклама булды монда рәхәтләнеп. Нәрсәләр алдыгыз менә бүген? Ит алдык, ит алдык. Менә кәбестә алдык. Минкәләрен көтеп аласызмы? Көтеп, бик көтеп алган идек. Үзегез Казаннанмы? Казаннан шул. Кем була исемегез? Равил. Равил абый, менә э, ярминкәдә э, күтәренке кәеф сизеләме? Хаклар, бәяләр ничек сезгә? Бәяләр арта бит. Артып тора, Аллага шөкер. Петрушка инде алып килдек инде. Токмач ясыйбыз үзебез менә токмач алып килдем. Хреновина да шулай менә чөгендер алып килдем үземнең чөгендер. Менә нәрсәләр ясыйм. Боларны барысын да үзегез ясыйсыз? Үзем ясыйм, үземнең бакчада үстерәм дә үзем ясыйм. Ярминкәләр ошыймы, бәяләр монда чагыштырмача арзанмы яки кыйммәтме? Бәяләр кибетләргә караганда очсызрак күпкә һәм продукцияләр свежийлар, тәмле. Бүген ниләр алырга килдегез? Печенье алырга кирәк. Сыр, май. Нинди балчылык продукцияләрен алып килдегез? Бал. Кәрәзле баллар бар менә. Чәчәкле. Прополис майлары бар менә. Үзегез дә аласызмы әллә бу абзыйдан? Мин бал алам, алам, арчалап. Менә бит бик шәп. Әле нәрсәләр алдыгыз, апа? Алмадым әле, килдем менә. Умарталар ничек кышлады? Аллага шөкер, умарталар әйбәт кышлады быел. Әле чыгармаган. Кайчан чыгарырга ниятлисез? 21 мартта. Иртә булмыймы? Юк, инде карлар бетә быел. Быел уже күп кеше чыгарды инде. Әлбәттә, бүгенгесе көнне халыктан ихтыяҗ ярминкәләргә бар. Халык үзенә экологик яктан сыйфатлы һәм дә инде чагыштырмача арзан бәядән үзенең сыналган шундый сатучыларыннан продукцияне алырга менә ашкынып килә.